бақсасыларға азыға, хаумығығыр. Неме қаратқандар тағы? Хаумығығыр? Үйдерін елға таштары менен бидай дәрсе әйтірген заманса материалдар жоқ. Бұл бит табиғи материал. Аңлайын мұшыны? Етмә экологик таза, мотор. Қабатланмақ архитектур билеліш типте ебер тағы. Тап үстіне бақтым. Мекер районының Қанбек ауылынан Нурия һәм Айбар Зайнуллиндардың ортақлашыр серлері көптір инде ол. Әйде қарайық, барайық. Айбар ағай, бұл таштарды әлі күн бағышмайымынан ялтыратағыз ма? Жоқ, лак білем, бесцветный лак білем. Бұл айында неден әлиф білем, но әлиф қорарақ келіп шығайын. Нейсін бұл таштардан фундаментті моторларға болдығыз? Қасан бұнда идея келді, қайдан көрдіңіз? Ішлеген вақытымда Грузияға барға тор келді, шында көріп қайттым да айында. Ішлеп қараға болдым. Башта бәлекегіне ішледім, ондан зорыраққа айында. Таштарды қайдан алаға? Ташларына айында, yolandan жиямында. Yılganlıkı biz aytamiz şokma taş, şunday toshqina kiritamen ona neydi. Boshqa toshlar torala yılganıkı. To'g'niki da shulay torala. Yolanda ko'p yotgan tirma o'tsa da ustiga ko'tariladi, soban osqa tusha shulayni g'ana ayni. Uy o'zina o'zi tushkirtadi yolanlıkı. Birden hep yalandı taştan tadartağığı deyip fayda keltirəğib kenseler. Özüme de faydası bulayın. Ayy. Onlar da neyse şulay dep dedəğiz. O tarağat düşmey mi o? Kum bilengine işlesen torala. Ko'p müdür vaqtdan обязательно ne kerakini gravi. Bilen gravida связка var beytin. Şuna uzoqqa şidayın. Sement и azrak kley, ondan sonra apelka, plitishni kleyin. Mana plitga yabishtiramiz shuni kley. Настройкадан o'tgan apelka, sirkulniga vaqt beytin onsa yaramaydi. Связка üçün endi onda temirchilik berasing, uzunroq bo'lsa endi orang'ini. Kip babo deymiz. Kip babında şulay niteye beramen связка. Avuldaşlar görüp kızıgıp zakaz vermeyler mi? Özlerinin uylerin motorlarga. Kelip qarab ketken yigitler var endi mana 700 neler yigitler şu qo'shibirlar ishlaganlar da var endi. Aybar agay, Nuriya apay aytuvuna qaraganda bu rozalarla hedi o'stiradi ekan. Irat nesi roza o'stiradi? Boshda bir nechagina sotib olib qaytgan edi. Yil sayin cherenkovayt o'rchatdigin. Kuz kuni где-то 30 сантиметр qoldirib kesib ko'mirga kerak, чтоб sovuq deymasga. Soğuk dese уже bulmayı endi. Bir neçe yıl ılыс bilen kömemiz endi. Ona xatlim tiris bilen nitadir, onda tiris şiriteyin. Şuna ılыс bilen aytam. Tege jil falan uçurmaska jir bilen qaplayın. Nega aşlama qarag'izmi? Rozalarga ul әлләни уход ул хәтле кирәкми дә кебек, төбен йомшартсаң, вакытында су сипсәң, әйбәт, но тиресләп әйтсәң инде ашламаласаң, без андай ашламалар кулланмыйбыз, естественный гына, табигый ашламалар, тирес инде безнең. Айбар менә әйтә дә ул яңгыр кымашаулый дип. Розага бит су кирәк. Яңгыр кымашауламады, яз көне бит салкын булды, салкын. Җылылык кирәк. Менә әле быел кылар киямда, аннан соң лённарым да матур гына булганнар иде, менә син лён уже атып та биткән. Красный лен төбендә бар әзрәк. Бакчаның шешкәләре алар сыйния белән бархат сыйында алар. Иң кирәкле күбәләкләрне куркытырга. Айбар агай, монда ничә виноград? Күп инде. Ике төрле инде алар. Изабелла берсе яшелне яңа гына алып утырттык әле яшел. Несе кышсыклар быел күп кышларның винограды тоңды бит. Әйбәт, алай üşөгәне булмады берсе дә. Серләре юк инде, шулай кискәләп торабыз көз көне. Вася берсе 1 метрга кисәбез инде. Учларын үскә ягын. Әлеге вакытта да менә кискәләп чыктык инде үсләрен. Где-то 5 яфракка инде. Кисмәсәң виноградлар вак була инде. Nuriya apay, ol vinogradның аркаһы үзенә үзе барлыкка килмәгән бит инде. Шулай уртам әллә Айбар агай. Үзе эшләнеме арка? Үзе инде. Сварканла беләме? Ул бит коренной сварщик. Һөнәр буенча сварщик. Һөнәр буенча сварщик, әйе. Иретеп ябыштырысы. Әйе. Осталыгы нәселдән килә, безнең әти дә шулай остайы. Айбарның әтисе, безнең әти. Никәш осталары. Осталары. Хуҗалыкка килеп керәсең, иратның эше бер яктан күренсә, хатын-кызның икенче яктан күренә. 4 июльдән бәрәңге эшли башладык. Үзебезнекен
шешілген. Аны енді мен 20 мартта бәрәңгілерін олам да, юам да. Бәрәңгінің іргесіне барып келейік. Әйдеңіз. Әйдек, кеттік. Менә бу безнең тәҗрибә участогы инде 3 ел хәзер шушылай иттереп бәрәңге үстерәбез әле. Иртә ашарга тырышабыз инде. Сибирская ранняя сары бик тәмле бәрәңге инде ул. Лимон төсендә ул үзе таралып бара шундый барсы да ярата. Авылдан безгә киләләр инде бу орлыкны сырап. Тавык йомыркасы зурлык бәрәңгеләрне алам да, тәрәзә төбенә ящикларга куям. Ящикларда алар инде растоклар чыгаралар, үсентеләр чыгаралар, яшәрәләр. Шуннан инде мин аларның төбенә туфрак салырга да мөмкин, опилка салырга да мөмкин, чүпрәк җәяргә дә, дымлы итеп тотып, тамыр җәйдергә кирәк. Мин инде гел җир ачылган вакытка туры килде, менә 3 елда да җир салдым. Шуннан ул инде алар тамыр җибәрәләр, апрель азагында без аларны утыртабыз инде аерым бер генә җиргә. Шуннан алар мәш килеп үсәләр инде. Менә быел 2 тапкыр кырау сукты, куакланып үстеләр. Uzun boylu bulmadılar. 4 июльдә bunu кайшыбызның туган көненә алган идек. Аругына әйбәт кенә матур гына бәрәңгеләр ашадык шуннан. Нурия апай, бұл капка төбендә нинди хырланган, матурланган өстәл ул? Өстәлме бу? Кыю бит ул безнең, кыю. Менә бит суага самавырдан. Менә Насос, сонда 2 насос тұрайын. Бірсі үйге, кәчәйтті бірсі мұнда тұшқайын. Мұншаға деген. Мұншаға алабызың. Боксаға құйырғала шуна алаға. Юк. Қайда алаға? Айырым, елғадан, мұнда ғана өйден елға. Онда тағын насос тұрайын. Нурия апай, түйетеліп ташымайын деді. Yok. Емкісіні ертен тұтырабыз да. Жыланғаш бақшаға себебіз. Мына ұшы семәрлі биде өстерді өзін ішлейм Айбар ағай? Әлі хатып алаға? Юк инде. Айбар ағай эшләй, Айбар ағай. Станоктары бар. Бар, станоклар бар. Обшивать иткенче современный итеп гел шулай итеп бизәкләп эшләнгән иде. Алай да матур иде дә ул. Кешедән каласы килми бит. Башкалар кебек итәсе килде безнең. Ола беттек. Кутарып. Кутарып алып куйдык та инде. Ташламыйбыз әле, җыеп куябыз, может кирәк булыр. Мода кебек яңадан килер мөмкин. Мактангач мактаныйм әле. Ирем эшләде менә шушыларны. Пионның гадәте шулай. Пион чәчкә атса, яңгыр ява да авыр чәчкәләр тарала төшә. Менә шушы кружокларны эшләгәч, шуларда гына торалар алар. Азактан чәчкәләрен алгачтында матур гына булып тора. Пион узынайган сайын күтәрәбез менә бу кружокларны. Бик әйбәт, бик уңайлы. Инде күп еллар хәзер. Пионнар бит 100 еллык чәчкәләр алар. Бездән соң да яшәрләр Алла бирсә. Август уңыш еп кинәнермәл. Ким кинәнә, ким аш бүлмәһенә сыкмай, үстергәнде тоҙлап, киптереп, ҡайнатып, консервалап ҡына өлгөр. Олай тимә, баҡсала ла эш етерлек. Мәҫәлән, емеш ағастарын күҙәнәкләп үрсетер өсөн август иң ҡулай мәл. Күҙәнәкләп тиһеңме? Сыбыҡса асылын беләм, черенкование тиҙәр. Күҙәнәкләп дигәндәй ишеткәнем юҡ. Ишетмәһәң күр. Башҡортостанның ат ҡаҙанған агрономы Әсмә Кинябулатова барыһын да тәсвирләп һөйләп бирер. Менә окулирование нәрсә була? Менә дишок бу. Менә семена шәшәбез, шушы семенадан чыга. 2 елда ул менә кондициясына итә үзенең. Ул бит алма бирмәй. Булса да вак алма, ашамый торган алмалар бирәләр. Шушыны окультуритер өчен һәрбер сорттан аласың глазок. Самый лучший окулировка. Мин прививканы бик яратмыйм. Алырга кирәк ширинок. Ширинокны специальный маточный агачлар булырга тиешләр. Алар ашлама кертелгән булырга тиеш, көчле булырга тиешләр алар. Ширинокны кисәргә кирәк обязательно кояш ягыннан. Анда сахар күбрәк була. 15-летний прирост кисәргә кирәк. Секатор белән киселә, конечно. Шуннан соң ашиша итәсең, яфракларны убираешь, чтобы тургырный состояниесе югалмасын. Влага китмәсен. Менә монысын башы аның готовый түгел. Ансын убираешь, суга тыгып куясың. Всё.
Черенок готовый. Хәзер менә бу череноктан алырга может 10 мең да 5 мең черенок нинди инде агачының киченә карап. Иң төптәгесен алырга ярамый, иң өстәгесен тоже алырга ярамый. Менә уртасын алырга кирәк. Шушылай пычак белән кисәсең, можно менә шулай гына кисәргә. И глазокны отделяйтәсең. Менә глазок ул әгәр сокодвижение булса глазок отделяться итә. Менә отделяться итә. Менә уже готовый глазок. Менә хәзер шушы глазокны без дичокка урнаштырырга тиешбез, урынына. Ул окулировка дип атала. Эшләнелә 25 июльдән конец августка чаклы. Иртәрәк эшләнгән окулировканың приживаемся әйбәтрәк була. Менә шушы вакытта кирәк сокодвижение әйбәт була. Ну поливать итәргә кирәк. Су сипсәң, вообще сокодвижение всегда әйбәт. Менә улай табразный эшлибез. Күрдегезме? Менә табразный шуны эшлибез дә, шуннан кара чыгарга тиеш. Менә куба, күрәсезме? Менә куба. Менә шуны куптарабыз. Менә купта. Шуңа менә шулай кертәсенә куясың аны. Менә шуннан соң бәйлибез без аны әйбәт итеп. Алманың, игорошының глазогын менә бу ширешогы белән бәйләргә була. Менә. Күрдегезме ничек? Шулай бәйлибез дә bir 15 gündən приживаемость була да уже. Пленканы чишкәс менә тотып ширешогы бар име? Тотып эшләдем. Шушы ширешог кубарга тиеш. Әгәр приживаемость булса. Киндек төшкәнме? Во, точно. Приживаемость булмаса ул купмый. Шуннан соң язга чаклы тора бу. Иртә яз карлар нитеп җиргә кирү белән ишәкне кисеп аласың. Менә улай. Әзрәк калдырасың. Менә күрәсезме? Менә бәйләнгәннәр. Менә шушы бәйләр өчен ширешог кала улай. Менә обязательно восьмерка кирәк. Чтобы агач селкенеп тә торсын әзрәк. Урынында калсын үсәргә. Шушыны бәйләмәсәң сына. Менә шуның өчен мин язгы прививканы яратмыйм. Аны бәйләп булмый. Булар үсеп китәләр. Тегеләре үсә генә башлыйлар. Шу бутаганда тегеләрне сындырабыз. Бу ныклы, бу капиталь ныклы була. Сабыксанан үстерелгән үсенте күзәнәктән үстерелгәнгә караганда тизрәк емеш бирмәйме? Юк, бирмәй. Алар бер вакытта бирә. Менә мәсәлән, булар окулировканы менә, монса черенки. Менә черенки, менә быел гына иткәнмен мин яз көне. Менә күрәсезме ничек биек киткән ул уже. Менә аны каян белеп була. Саткандан иткәндә менә әле пленкасы шишелмәгән. Күрәсезме? Алганда көз көне уже мин аны шишеп эшләргә бирәм. Бу сулла грушаны, вишняны, сливаны, черешняны, карагатны да була. Барсын да үчертергә була. Иң яхшы приживаем 80-85% була. 90-га да итә ул. Прививкада приживаемость хужырак була. Ни өчен? Һәр вакыт су сибәргә кирәк. Бу бары су җитмәй. Черенокны көздән үк әзерләп куярга кирәк. Туңган черенок булмасын. Менә аласың да хәзер эшлисең сразу. Гомер буена садоводство окулировка лучший метод размножения, да. Асма гомерне күбрәк нинди үсентеләр сорайлар халык? Алма сорыйлар, груша сорыйлар, карагат сорыйлар күп кенә. Алма где-то 25 төре бар, грушаның 5 төре бар, карагатлар 5 сорт, чия бар 2 сорт, крыжовниклар бар, жимолость бар 2 сорт, кызыл карагат бар 2 сорт, ежевика бар, виноград 7 сорт бар. Талы бөгелеп тора, кәрзиндәр үрәһе килеп, булдарка сатып тора. Шу кәрзин үрәм тип менә өс тырнагымды һындырдым бит инде. Кәрзин нимә? Кресло-качалка. Вот это я понимаю. Кинә кресло-качалка гына булһын. Өстәл, ултыргыстарын кара. Вәт исмаһам осталар. Илештәр турында бараһуд. Осталар яшәгән авылның исеменнән инде бит әле. Бүләк. Үзенчәлекле бүләк кирәк булһа, бүләккә барыгыз. Шулай итегез. Самый удобный материал бит инде ояк астында ята. Жыясың шуны, жыйып койнатасың. Баштара килеп чыкмай 6-8 сагат койнатасың. Шундан шуны тозартасың утырып. Иптәшем гел ярдәм булды инде. Икәүләшеп все двигали бергә. Без башлаганда 2000-х годах китап та юк, интернет та юк. Бер китап библиотекадан китерделәр и башладык китаптан карап корзины, хлебницы, китаптагы булган рәсемне барсын да үреп бетердек. Всем дарили, всем подарки делали. Килеп сатып ала башладылар, заказывать начали. Уже без мебельгә күчтек. Шамил үзе пул стасы, эшләмәгән эше юк аның.
Шул мебельне үзе каркасын эшләй. Выставкаларга йөри башладык шул арада. Иң беренче мебель кресло-качалка. Первый комплект зур трехместный диваннар үреп, трехместный стол плетеный, полностью комплект алып киттеләр. А самый крупный заказ с Туймазов 4 комплекта было, 4 комплекта за год, за один сезон. Стол двухъярусный и 4 кресла. Днем работаем, ночью варим, работаем. Ширатка салып, берсен төшерәсең, берсен куясың, тагын берсен койнатасың. 2 сагать узартырга кирәк һәрберсен. И сразу плести надо, потому что иртәнгә калдырып булмай, кота. Сразу плести надо. Поэтому кушали по очереди ул заманда. Менә булар корзина талы, менә вазочкалар, быелгы тал менә. Яз көне чыга, көз көне җыясың. Шкатулкаларга ярай бу. Вагай бер, минем эш бу. Иптәшем каркасны эшләй. Каркас качалкасыга кирәк талның зурысы 5-6 яшьлек анда. Шуларны бүкләй, оннан киптерә, оннан кипкәннән соң гына җыя. Бер ойда була. Бу лента дип атала. Талны 2гә бүләсең. 2гә бүлеп рубанок белән эшкәртәрсең. Ничкә генә лента булып кала. Каркасны можно вот так оплетать. Менә каркас шушылай үрелә. Bütün качалкаларны, bütün мебельләрне шушы лента белән урайсың. Урайсың, талы беткәч замок ясайсың и дальше опять үрелә. Онан клейлайсың. Клей кипкәч лаклайсың. Бесцветный клей ПВА. Лак тоже глянцевый, чтобы ялтырап торсын. 17 ел эчендә 2 стель сәсәң дә 40-ка якын стель чыга. Качалкалар 14-15 есть. Пока только на заказ работаем. Даже с севера приезжали. Да, с Перми были, с Туймазов, с Октябрьска. Октябрьска много было. Много было. Уфалар. Малда устраивыз, умартада бар. Жей булса бакчасы бит инде. Тырышлык кирәк, файдасы бар. Кресло-качалка күпме тора? Икебезгә 5000 за работу. 5000 за работу, а остальное все за материал уходит. Вот шуны счетлап чыгарасың да, и получается, где 12 получается. Где? Нет, саморез, если привезут, за работу только и за 5 отдадим. Без быть любители. Окша куып түгел, а для души только. Теләк кирәк. Теләк булмаса эшләп булмай. Тазалыкка әйбәт инде бу. Тал койнаганчы исе чыга талның. Шул исе, даже исе оздоравливающий. Кемнең куллары сызлай, шул талдан әйбер үрә. Ағайыны, яшел тәмәкістер яратағыдымы? Ашарға кәйекен шулларды. Несімі? Қатындарыдан сұрағыз. Болмағана құтты келден тыңлағыз. Яшел тәмләткестер араһынан иң файдалыһы шулай ук һарымһак икәнен бөтәгез дә беләһегездер. Һарымһак менә шундай уктар җибәрергә ярата, ук атырга ярата. Әгәр дә менә шу уктарын вакытында алмаһаң, уның төбе бәләкәй була. Кемдер бу уктарды өйдә ташлай, әмма уны өдеп ташларга ашыкмагыз, уның файдаһы бик зур. Әгәр дә ошо уктарды халып, төнәтмә яһап, шул төнәтмәне үзегезнең түтәлдәрегезгә, яшелсәләрегезгә һибеп сыккагыз, теләһәнидәй курттар менә уның Хасык етінен қорқып қасасақ. Икенсенен, кемдердір ұшы һарымһак уктарын маринатлап қоя. Мына көргәнегез бардыр, магазиндарда хатыла ширимшат дип, тозланган ширимшат дип, мына бұл унан бер нимә менән дә айрылмай. Өсенсенен, кайһы берәүләр уны вак кына китәктәргә турап, тозлап қоя кышкылыкта. Һәм банкаларга халып, кышкыһын ашарга пешергән сакта тәмләткес итеп халып җибәрә ризыктарга. Дүртенсенен, мына әле без нур менән ит турагы аша үткәреп торабыз. Банкаларга халып, яки контейнерга халып, туңдыргычка куйырга мөмкин. Бұл вакытта инде без аны тозламайбыз. Бұл осракта ашка ла халып җибәрергә була, шулай ук ошондай үткәрелгән һарымһак менән бик шәп, тәмле, кабымлык эшләргә мөмкин. Нур сырды үткәрһә, ит турагы аша инде матур булып үтә. Икмәккә халап, сыр менән, һарымһак менән мына дигән кабымлык эшләйбез. Ирителгән сыр булһа Һәйбәтрәк, сөнки ул икмәккә ягылып кына тора. Ә был менә каты сырды әдрәк кенә һөт кушып йомшартып җибәрергә була. Хәзер бер калак һарымһак үткәрелгән һарымһакты халып карайбыз. Нисегрәк булыр икән? Бик нык әсе булмас микән?
Башка халыктар гына менә әсе тәмләткечләрне нык ашайдар. Бу әсе тәмләткечнең файдаһы күп бит ул. Менә без бәләкәй сакта балаларның грипп белән авырган сактарында муеннарына харымхак бәйләп җибәрә торгайнык бит. Менә безнең кабымлык әдер. Менә шуны хәзер икмәккә һылайбыз да ашап карайбыз. Эх, менә ниндәй тәмле кабымлык булды. Я, Нур, ашап кара. Һин үлмәһең бит ашарбыз. Бик тәмле. Тәмлеме? Тәмле. Менә баксаң да үскән байлык. Антибактериаль. Эсеңдә бер корт та калмаясак. Әйе. Авырган сак булһа, шунда ук юнәлеп китергә ятһын. Гомумән, харымхактың файдаһы бик зур. Әгәр дә кеше көн һайын бер тырнак харымхак ашаһа, йөрәк кан тамырлары менән дә яфаланмаясак. Ул тамырларны таҙартасак һәм кан шәп йөри башлар. Инфарктта ситләп үтәсәк. Шунан тагла сер итеп кенә әйтәм ирҙәргә. Әгәр дә көн һайын ашай, харымхак ашаһа, ирҙәр ауырыула ситләп кенә үтәсәк. Өсөнсөнән тагла харымхак ашаһаң, һәйбәт йоҡлата, тыныс йоҡлата. Әй, етенә ҡурҡмағыҙ. Етенә иртәгәһенә берәй нәмә ҡәнәферме сәйнәп етеп бөтөргә була ул. Римзат, оператор әйҙә ашап ҡара әле. Рәхмәт. Ату операторҙар гел ас йөрөй ҙә. Меңдә 1930 елны беренче тапкыр менә әлеге территорияда Бузаяз җиләк җимеш бакчасы ачыла. Бакчада меңәрләгән төрле җимеш җиләк үстерелә. Хәтта Ленинградка тонналап карагат озатыла иде. Менә жол көннәрендә 3-4 мең кеше җиләк җимеш алырга килә торган иде. Республикабызда бу бакча коллективы иң алдынгылардан берсе булып исәпләнде. Мин уйлыйм инде киләчәктә бакча чәчкә атыр әле. Кешеләр анда үзләренә кирәк культураларны алып, үзләрендә үстереп, гомумән кешеләргә дә таратырлар дигән өмет белән яшим. У нас в питомнике выращивается клубника, малина, смородина, кружовник. А середина августа пойдут яблоки у нас, не опрыским, чисто экологические. Живем мы недалеко от Уфы, 60 километров. Цены у нас приемлемые, 120 рублей за килограмм смородина. Кружовник 80 рублей, красная смородина 100. Яблоки 35 рублей за килограмм. Это в 2 раза дешевле, чем на рынке. Приезжайте за витаминами. Хөрмәтле баксалаштар, бай бакса тапшыруын карап баруыгыз яхшы. Тик конкурста катнашырга ла онытмагыз. Телевидение сайтына фотолар күпләп килә. Һез дә кушылыгыз. Иң матур бакса, Иң уңайлы бакса. иң оригинал уңыш бәлки һездәлер. Тавыш бирү башлангансы өлгөрүп калыгыз. Баксабыз бай, Үлебез һау булайык.